Хәзер башка темаларга. Сугышта ятып калган авылдашлары истәлеген мәңгеләштерү өчен алар акча җыеп һәйкәл куя. Җиңүнең 75 елы уңаеннан Теләче районы Урта Мишәдә яшәүчеләр үзара салым акчасын шушы изге эшкә тота. Аларга ярдәмгә эшмәкәрләр дә алына. Бу республикада үзара салым акчасын һәйкәл өчен тоткан сирәк һәм үрнәк мисалларның берсе. Госман Хазаншинның Бөек Ватан сугышында әтисенең энесе Шәрифулла абыйсы һәлак булган. Әлеге ир озак еллар каһарман туганның исеме мәңгеләштерелмәүгә борчылып яшәгән. Хәзер исә ул авыл үзәгендәге стеллага уелган дип юана. Моны эшләү өчен бернинди акча жалко түгел. Кеше ачык йөз белән иркендәп бирде. Зур истәлек бит. Һәйкәлне бер атна эчендә Саба районы Төбәк авылында яшәүче осталар өлгертә. Стеллада 129 геройның исеме мәңгеләштерелгән. Аларның 88-е яу кырында ятып калучылар. Сугыштан кайткан Насибуллин Галимулла. Эльмира Хафизаның бабасы Галимулла илгә җиңү белән исән-сау кайтучылар рәтендә, әмма абыйсы Зиннатулла хәбәрсез югала. Мәңгеләштерү бит безнең матур тормышыбызны яклаган, саклаган кешеләр ул. Менә бабайлар, абыйларыбыз. Урта Мишә авылында әлеге һәйкәлгә дип үзара салым акчасын һәр кешедән 2000 сумнан җыйганнар. Моңа беркем дә каршы төшмәй. 1 сумга 4 сум исәбеннән хөкүмәт тә өстәп бирә. Халык белән җыйнаулашып, шушы һәйкәл салуны, яңадан үзебезнең зиратыбызны 600 метр әйләндереп аласылары, пожарны инде куркынычлы гидрантлар кую өчен каралды инде. Шушы авылда туып үскән эшмәкәр Ринат Мифтахов изге эш өчен 50 000 сум акча тапшырган. Мифтах, Вәлишин Мифтах, бабай катнашты сугышта. 43 елны Смоленский сугышында һәлак булды. Аның 6 баласы калган иде. Урны дагын уйлыйбыз, менә шушы мәчет кырыенда салынган, монда килгән кешеләрнең дуалары, шушы кырларда ятып калган каһарманнарыбызның истәлегенә, аның дуа, аларның рухларына дуа булып ирешер дип, шушындай ышанычта калабыз. Күмәк көч белән торгызылган һәйкәл Урта Мишә авылы халкының бердәм булуын һәм каһарман якташлары истәлеген кадерләп яшәүләрен күрсәтеп тора. Бәйрәм тәмамланганнан соң да халык һич кенә дә өйләренә кайтырга ашыкмый. Җырлыйлар, бийләр, күңел ачалар, кыймактан авыз итәләр. Егетләр, җырлыйбызмы? Җырлыйбыз! Һаваларда ұша ике акыш. Теләче районыннан Руслан Константинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.